Ишбуби хакында давам итәсем килә. Анда мин килүгә сораша башладым. Анда конференцияда да катнашканда кызыксындым. Соңдан бигрәк тә музейда булганда Ишбуби авылының элекке тарихы белән кызыксындым. Музей мөдире миңа сөйләп бирде. Әйтәсем килә, мин аларында бераз үзебезнең туган авыл тарихы белән таныштырдым. Китап чыгардым. Кичкенә теге авыл хакында төсле чыгарган идем. Алар кызыксынып сорадылар миннән бүлеккә, әмма мин әйтәм, бер дәнә генә мин дә кызганычка каршы бирә алмыйм, һәммәсен сатып бетердем дидем. Алар вакытында Калын бер Махмутова дигән бер ханым, әллә туташмы, китап чыгарган. Лишь тебе народ служение дип, урыс телендә. Шул китапны Калын. Элек мин анда-санда караган идем. Шуңа күрә мин әйтәсем килә. Теге музейларда буласың, мәсәлән. Кайсы музейларда шул Саратау музейында, мәсәлән, Чернышевский музейы һәм Астраханда, мәсәлән, анда Астраханда музей, мәсәлән, кертәләр, видео төшергә рөхсәт бирәләр. Һәм инде кайсы якларда булдым. Чаллы шәһәрендә, мәсәлән, Высоцкий хакында хатта әллә хезмәткәр, әллә җитәкчесе музейның, КАМАЗ музейының Высоцкий хакында сөйләп бирде. Бүтән якта менә кыланалар, видео төшергә ярамый, тегеләй булай дип. Әйтерсең, анда канун бар. Алар инде әллә кайчан хан заманында чыккан бер инструкция, шунда язганнар, фото, рәсем ясарга рөхсәт дигән. Булар шуңа тотынып имеш тырышалар тыйырга. Әллә кем булып, һәр кайсы үзен түрә итеп сизәс килә инде. Миңа инде бер шул кеше таныш, онтым инде, кемдер әйтте. Мин әйтәм, ни сәбәпле ул музейларда видео төшергә ярамый? Мин сөйләдем инде. Бәлки чыккандыр ул, бәлки төшеп калгандыр әле. Вакыт тиңдә өзелеп китте бит. Миңа әйттеләр, музейда әйберләрне, экспонатларны халык видеода күрсә, кызыксынмас дип. Шунда мин сөйләп киткән идем. Хатта шул пирамидалар хакында аны бит имеш. Халык фотолар күрә, шуны карамастан баралар, карарга ни дикән дип. Ул бигрәк тә кызыксындыра кешене. Шуңа күрә мин музейда төшердем инде. Берничә өлеш анда ашыгыч рәвештә. Мин уйлап торам, аны әгәр дә менә күптән инде мин 13 ел дәврендәме? 13 ел дәврендә каналым эшләп тора. Мин беләм, бераз халыкка нәрсә ошый. Әгәр дә кирәк булса, мин шундый, мәсәлән, музейның бер мизгелләрне туктап торып, кызык-мызык итеп, шулай бәлки тапшырыр идем. Әмма мин әйтәм, хәзер иртәрәктер әле. Шунда барсалар, мәктәптән балаларны барсалар, май айында, мәсәлән, тарихы белән таныштырырга аларны ничек яхшы булыр иде. Шул таныштым мин аларның тарихы белән. Мин инде сөйләдем аларга безнең авыл тарихын бераз. Ул безнең авылда булган сәүдә үзәге бер үзенә калса, шунасын инде тагы да сөйләдем инде белгәндә тегеле. Бездә дә мәдрәсә кирпичтән салган булган бездә. Мәсәлән, ул менә монда Татарстанда мин уйлап торам, ул кызганычка каршы сорамадым, кайсы елында нигез салганнар. Аларның авылы минемчә безнең туган авыл Покровка караганда күбрәк, аның гомере озынрак. Әйе, безнең авыл алай түгел, әмма безнең авылда искиткеч күп вакыйгалар булган, шундый кызык-кызык. Инде алар бит электән элек, мин уйлап торам, ул авыл әллә кайчан оешкан инде. Безнең авыл Покровка, мәсәлән, ул тик 1880 елны
шунда қазақ байының тұра тұрған жайғы орнынан ішіріп, анан көшіріп, шунда ұйышқанлар янында енді, шуның янында янеше ұйышқанлар да шунда тізи башлаганлар. Шунда мен аларга айттым, 37 ел дәуірінде біздің ауылда көп нәрсе жетіштіргенлер, искиткіш. Шунасын келесі революциядан соң келесі 37 елны алсақ, мен айтам, анда бір нәрсе тізмәгәнләр, тик элеккене бузып, әле теге интернационалда жырлыйлар бит, башкаралар, весь мир насилие мы разрушим дип. Шуны инде байлардан калган сәүдә үзәкен нәрсә, сәүдә йортларын, кибетләрен һәммә күбесен сүтеп ташлап, ул молодая советский властилар шуңа күрә анарга җитмәгән строй материал, төзү материаллары шуңа күрә шуннан алганнар һәм хатта район үзәгендә дә Буранный авылында йортлар җитмәгән, шуңа күрә моннан сүтеп алып китеп, шунда хатта 2 катлы йортны да агачны алып киткәннәр. Анда бездә таштан салган йортлар юк. Агач, ташны ташырга кирәк. Ул әгәр дә тимер юл якын булса, менә бу Ишбуби, мәсәлән, Агырҗе станциясе мәсәлән, анда ни барысы 5 чакрым, бик якын, шуңа күрә анда инде поезд белән күп менчә товарлар, төзү материаллары китергә уңай булган, шуңа күрә анда таштан салганнар өйләрне, урыс әйтә навикади, шуң кебек искиткеч күзгә ташланды. Бездә нигәдер аны кеше бик кызыксынмый. Кемдер әйтер, үзең менә кызыксындыңмы, хәзер генә кызыксына башладың дик. Юк, җәмәгать. Мен Екатеринбургка укырга, университетка кергән чакта, мен иң беренче ел укыган чакта университеттан кайта идем, җәяү. Аны теге тулай торакка, Чапай урамында, шунда бер таш йорт бар. Мен аны янда бер сәүдәгәрләрнең, урыс сәүдәгәрнең шунда 20 минут шамасында тордым, карап, кызыксынып. Соңдан әле хәзер бер 2-3 атнайлык мен аны Екатеринбург хакында теге фоторәсемләр белән кызыксына башлаган идем. Шунда шул Чапаев урамында шуны китергәннәр. Һәм нәрсә әйтәс килә, алар мен әле фантазия эшләп тора. Шуңа күрә без әле автомобилистлар мәдәният йортына бара идек, кинога. Мен шунда фантазия эшлидер, мен уйлап торадыр, мен бер монда ушы бай булгандыр, аны теге атлы арба экипажлары кергәндер шушында йортка, шулай дип, кунаклар килгәндә дип. Мен хата уйлаган икәнем, чөнки соңда мен ничә елдан соң килгән идем Екатеринбургка. Анда язганнар, анда кыңгыраулар кагып тора. Свято-Троицкий кафедральный собор дип атаганнар. Кирдем, сөйләдем. Һәм шушында Богатырев дигән актер белән очрашу булды. Шуны искә төшердем. Тагы нәрсә, алар анда кем инде священник дип урысча әйтәләр. Шунардан рөхсәт сорадым, әйтәм, видео ясарга була дидем. Мен шул төшердем һәм анда чыгып килгәндә бер әби сөйләшеп утырдык. Ул менә дименлек шушында ди яшьлегем узды. Егетләр белән ничек дуслашып йөргән. Ул мине берсе яратадыр бик ди. Ул вакытта ди бик шундый уйнарга булмыйдыр иде. Хәзер ул уйнап китәләр ди. Ул вакытта булмады ди. Ул мине лә куязытып куядыр, шулай дип яшь чагын искә төшерде. Шунда бер нәрсәләр сатып утыра, әллә нәрсә. Шул иске кызыксындыра, алардан бер энергетика килеп тора, ничектер сизеп торасың. Таш ул энергетиканы минемчә җыя һәм тапшырамы? Бардыр бәлки. Әгәр дә мәсәлән, ул бит тимернеме нәрсәме әйтәләр, энергетиканы җыя ди. Шуң кебек таш та шулайдыр. Менә шул Ишбуби мәсәлән, мен анда җәй көнне тагы Алла насыйп итсә барыр идем. Шунда мен тагы
шундый хыял бар, шул музей мөдиренә өндәргә, мөрәҗәгать итәргә, үтенергә. Менә һәр шушы йортларның аерым тарихын сөйләсә, кемнәр яшәгән, нәрсә анда әйткәннәре 12 сәүдә үзәге, 12 кибетләр булган дип. Мен уйлаган идем, менә мәсәлән, мин туган авылымда Покровкада, Төстүбә, ягъни Соль-Илецкий район, ул вакытта Казакстанга кергән авылыбыз. Уральск дип атаганнар. Өлкә. Шунда кергән ул. Анда урамлар инде булган. Без ана балачакта кинога барадык, клубка, элекке ширкәүгә аптырдык. Анда шул бер ягыннан татар ягыннан авылның шитеннән мәктәп, ул элекке мәдрәсә бинасы булган, мәдрәсә шундый инде бер формада бер уку йорты. Мәчет таштан салган, шуннан соң зур майданны узадырык. Бик зур Кызыл майдан Мәскәүдәге, бәлки мин уйлап йөридер, анардан да зуррактыр дип. Ул вакытында йортлар төзис килгәннәр, әмма ул вакытта Буранный лесхозга бу кергәч, буйсынгач, Буранный лесхоз тыйган, шуңа күрә алар шулай диделәр, елга буенда, Хабда һәм Иләк буенда, төньякта, авылның төньягында урамнар төзгәннәр. Кысылып анда тар шулай ясаганнар. Без шунда барадырык. Шул аларның инде ниендә клубына, шул теге клуб элекке шуны узып китәдерик. Ул вакытта без карап алай исебез китмидер, агачтан салган нәрсә кызыксындырмый. Бәлки ул теге университетта шул вакытта яшь кеше, шул яшьтә булганда бераз уйлый башлый. Бу кайдан килгән, бу нәрсә дип сораша башлый. Башта ул инде нәрсә сусату, мәгълүмат ягыннан сусатумы, сусу ничек сусаттырмый инде ул, билдә. Бердә кеше беләсе килми нәрсә булганны. Шул майдан, хатта без шул клубка барганда да шөкерләр безнең ата-бабаларыбыз сөйләгән иде. Анда кибетләр булган, саф кибетләр. Соңдан инде сөйләгән идем, безнең авылның бер урысы Лисицын дигән, хатта картада тизеп калдырган, аны вакытында менә татар килене үзе марҗа булса да, безнең Людмила Николаевна дигән Мустафина, ул яхшы ханым, шул балачакта мин укганда исемдә йомшак сөйләшә, ул шулай Григорьевка авылына килгән, шул Төстүбә районының. Шунда балаларга кушкан ул, шул картаны зурайтыгыз дип. Зурайтканнар. Хәзердә ул безнең мәктәптә, авылда бер диварда зур эленеп тора, аны кызыксынып теге килгән идем, фотолар ясадым, видео, халык исе китми кызганычка каршы аны. Мин аны киң күләмдә шул күрсәтим идем дип уйлаган идем. Менә шул без аптырап, ул вакытта күп абларныкы бәлки тик сәүдә үзәк андый булмагандыр, ул зур. Шул 12 таштан салган кибетләр булгандыр, шулай диделәр. Бездә анда инде аларга әйтергә онтканым, Каспий диңгезенә хатта карваннар, дөяләр белән килгәннәр. Анда безне шундый дип. Алар беләсезме? Кемдер кызыксынмый, минемчә ул хата, чөнки алар, мәсәлән, мин татар булгач, алар кызыксынырга тиеш, татар кешеләре кайсы якларда ничек урнашкан, ничек яшәгәннәр, нәрсә белән шөгыльләнгәннәр. Алар минчә үзенең ни генә түгел, авылы түгел, bütün татарларның кайсы якта, кайсы төбәктә ничек урнашкан, ничек эшләр алып барган, алар тормышы белән кызыксынырга тиеш минемчә. Шуңа күрә ул әгәр дә ул авылда кызыксынмасалар, безнең авылның тарихы белән алар каташлыйлар, белмим, менә мин бер тыелган социаль челтәрендә халыкны, танышларны алар дус дип аталалар, алар кызыксынмый, исләре китми,
дус деп меңа ашуым келе, ошамый шундай сүз дуслар деп, шул социаль шертләрендә. Дус түгел инде ул. Алар чөнки мин алар белән авылдагы тормыш белән таныштырам. Без ничек катлаулы нидә шартларда яшәдек, безгә телне нинди авыр хәлдә булды, сакладык. Алар сокланмый, берсе дә бер сүз, бер җөмлә дә язмый хатта. Алар монда Татарстанда үскән, балачактан әдәби телне ишеткән, шунда бер хата җибәрсәң, шул ук тотыналар, әле бер песи этләр арасына ләксен, шуңа күрә шул кебек бит артына чабалар. Булар да тотыналар үзен нәрсә әле бер Чехов әсәре буенча туй дигән бар бит, шунда кинода бар. Образованность свою хочет показать, шуны күрсәтә башлыйлар. Бер кайчанда берсе дә язмый, афәрин, сез менә без сокланабыз, шатланабыз, сез безнең татарларыгыз, бабаларыгыз ничә гасыр дәврендә шунда сөрелгән, әмма шул карамастан алар телен саклаганнар, гореф-гадәтләрен саклаганнар, татарлыгын онытмаганнар дип бер кайчан сокланмый, һәр кайсы үзен татар патриоты дип нәрсә дип нитәләр инде. Варис нәрсә дип әйтәләр инде. Шундый үзләрен күрсәткән булалар инде. Авылыннан башка, я кайсы тагы бер җир белән, Казаннан башка берсе белән кызыксынмыйлар. Исләрдә китми. Ул аларга караганда безнең бабайларыбыз бигрәк тә авыр шартта булган. Менә монда алар мәсәлән үзен илендә торганнар. Казан губерниясенә, ни дисәң дә. Безнекеләр мәсәлән, юк, бездә анда шартлар булмаган. Шуңа карамастан тырышканнар безнекеләр. Тырышканнар. Динен саклап, телен саклап, укулар оештырып. Күрдегезме? Бәрібер инде ул, ни дисәң дә ул бит теге һәр кеше ди үзен теге әле элек борынгы Грециядамы булган бит әле антиме, кипме җирдән берәү дә җиңә алмаган, әмма берсе генә бер сирен белеп алган. Аны җирдән үзеп алган, шунда кеше биткән. Чөнки ул җирдә белән контактта булганда гына кеше булган. Шул кебек татар халкы да, ни дисәң дә, татар илендә ул Казан губерниясендә, ни дисәң дә, алар бит Екатерина килеп, алар белән ничек сөйләшеп, алар татар сәүдәгәрләрне кабул итеп, аларны таш мәчетләр безгә рөхсәт бирегез төзергә дигәндә рөхсәт биргән, шулай. Ул бит бармаган, шул, мәсәлән, Оренбург губерниясенә. Инде Елизавета чорында, юк, хатта Анна чорында, ул 1730 һәм 40 елларга хәтле, 30 елдан 40 елга хәтле патша булды. Шунда оешкан ул 46 елны. Мин 42-нче шул вакытта инде оешкан инде Оренбург шәһәре мәсәлән. Шунда татарлар килгән. Аларны шунда сөргәннәр, күчергәннәр. Анда бит бармаган, ул татарлар белән очрашмаган. Мәсәлән, шул патшалар, кайсылар Төстүбә, ягъни Сол Илецк шунда килгән, анда Оренбург татарлары белән очрашмаган бит ул. Монда Казанга килгәндә татарлар белән очрашкан. Шуңа күрә менә үзегез карагыз инде ничек. Бая бирегез. Санга сукканнармы татарларны? Кайда санга сукканнар? Казан губерниясе, әллә Оренбург губерниясендәме? Менә шуны әйтәсе килә. Безнең шул карамастан, шундый катлаулы шартларга карамастан, татар ата-бабаларыбыз Оренбург губерниясе түгел инде ул, бездә шул вакытта бигрәк тә Урал губерниясенә кирип торган. Анда да ул якын бит, мәсәлән, шул Төстүбә, Илецкая защита, аннан 60 чакрым барысы. Шунда да, я Төстүбәдә дә шул татарлар белән, анда аларның теге тус нәрсә булган промыслны җитәкчесе татарларга ризалыгын белдергән, тегеләр монарга мөрәҗәгать иткәннәр, буламы мәчет төзергә, әйе дип Струков дигән. Ана Оренбургский урам, ул элекке Струков булган. Татар авыл исемләрен алып биргәннәр, анда кайсы урамнар, татар мәктәпләре, мәчетләре берничә булган. Аерым сөйләгән идем интернетта, мечети Сол Илецк дип Төстүбә мәчетләре дисәгез, татар синема интернеты таба аласыз. Шунда патша килеп татарлар белән очрашмаган бит.
Екатерина барғанда ұшырашқанмын да. Татарларға біраз мұнда ашығырақ қарағанlar, бізде тігінде жоқ. Міне шундай шартларда, ауыр шартта яшаган біздің ата-бабалар. Міне шун қарамастан тырышқанlar, ғұрғып-әдәтләрін сақларға мәдрәсәләр ашып. Хусайновлар, бір туған аралар таш мәшет салған. Неженкада мәселен шу біздің ауылда һәм Чилік деп Шенгерлау мәселен шунда да біздің ауылда әйтәсім келе Оренбургның қайсы районында, әлі біздің районын айтмайм, Түстүбә, яғни Солилец Курша. Оренбургның қайсы ауылларда тағы мәшет түзген екен Хусайновлар. Шул Неженка ул Оренбургдан ерақ түгіл, Бекзур, 18 шақырымда Бекзур, анда бір казачий не станица болған, татарлар болған, һәм енді башта украинлар Неженкадан болған, шунасы урыслар болған. Айы. Анда бармақтан сана, бармақ білен санап бола көп мәшет Оренбург мәселен губерниясы түзген. Мұнда біздің ауылда неше десте, неше 100 шақырым яқында тауып болмай, менімше шул тек Шыңғырлауда ғана болса мәшет таштан салған. Біздің ауылда. Міне шуны айтас келе. Нешек тырышқанлар, ол Хусайновлар аңлаған еді, мұнда татар рухы күшлі деп. Татар рухы бәлки аны мәжбүри шул тігі нешек тірейінді тартқандыр аны. Татар рухы арқасында ол шында мәшет тізген енді. Татар рухы күшлі болғаш ол. Әне болған Яушевлар Қазақстан жерінде бет. Әлі қойда мәшетлер тізген шул Урал қазір деп атылар, Орал деп, Уральск шәһәрендә мәселен анда да Қызыл мәшет, татар мәшеті деп атылар. Ғабдуллай Тоқай йөргән, анда да сәудәгәрләр, анда өлкә булган ул, өлкә үзәге. Безнең бит гади генә бер авыл, шунда зур таш мәшетне салганнар. Шуны бердә күз алдына китермим, менә ничек шит якта торган татарлар катлаулы нинди шартларда яшәгән, аларга дан дирә кирәк, дан дип, субханалла дип торырга тиешләр. Юк, татар җаны юктыр бәлки шул. Карыйларда ваимсыз, битараф тиләр, ваимсыз исләрдә китми. Күп булса шул үзләрен ягын теге каждый кулик свое болото хвалит ди. Шуңа күрә бүтән татарның кайда читтә торган, ан белән сакланмыйлар. Үзенең авылын тик бераз иткән булалар шәһәрен. Шундагы безнең ата-бабаларыбыздан инде нинди алар инде нәрсәгә лаеклы инде. Аз дигәндә яхшы сүзләргә алар турынан сөйләсә дә була, күп итеп. Җәмәгать шуны белән тамамлыйм. Кемдер бәлки сез дә ваимсыз бола башлагансыздыр, мине күп сөйли дип. Шуңа күрә мин тамамлыйсым килә, кибеткә килдем. Бәлки кызыксынсагыз, тагы шагыштырыпмы, нитеп дәвам иттербез. Хәзергә игътибар өчен рәхмәт, исән-сау йөрегез.